Сәхабә гарәп теленән берәр эштә ярдамсы, көрәштәш дип тәрҗемә ителә. Шуға ла яраткан Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәллям менән бер дәврдә яшәп, уның менән бер катардан ислам динен ныгытыуда һәм таратуда катнашып, ярайһы өлешен индергән каһармандарда сәхабә, ягъни ярдамсы дигәндәр. Сәхабәләрдән берәү минең өчен иң хәерлеһе Аллаһу Тәгаләнең юлыма мохтаҗлыгы булган кешене сыгаруы дип әйтергә яраткан. Эйе, күркәм холык мисалы динебез тарихында. Һәр вакыйгаһы гаделлек, миһербанлык хазинаһы. 21-нче буат мөселманы ниндәй һуң? Кеше якын дусының динен тота. Шуның өчен һәр кайһыгыз кем менән дус булуына игътибар итһен, тиелә Әбу Дауд иткергән хадистә. Якыны өчен вакытын йәлләмәгән ихлас кеше яхшылыкка өндәүсе дус итеп атап буламы бездә? Холкыбызды ыңгай якка үзгәртер өчен яман гадәттәрдән арынуга тырышлык халынамы? Әйдәгез, шул гүзәл үрнәккә ынтылып, бүгенге көн сәхабәләре булып яшәйек. Бүгенге көн сәхабәләре ул галимдар гына түгел, әүлияләр генә түгел, ул һәрбер дин тоткан кеше. Һәрбер күңелендә ислам нуры булган кеше. Бүгенге көн мусулманы ул икеләтә лупа астында. Беренчедән динде яманларга тырышучылар ниндәй дә булһа кер, ниндәй дә булһа насарлык эзләргә тырышты нихәлләр. Икенчедән бүгенге көндең мусулманына карап, дингә тәүге яңа гына адымдарын эшләп торган кеше ошо мусулманга карап, уның тормышына карап, уның әйткән һүзләренә карап, уның булмышына карап, гаиләһенә карап, нисек булырга тиеш бүгенге мусулман дип карай бит инде. Әгәр дә мәгәр без үзебезнең алган белемебезне, үзебезгә генә шул yetkән, диндә көчләү юк, үзем өчен үтәһәм шул yetkән дип кенә яшәннек, димәк без эгоист. Чөнки кеше бул дөньядан киткәндән һуң барыбер явап тотасак. Һин үзеңнең эргәңдәге, үзеңнең иң беренче якын кешеләреңә, балаларыңа, дусларыңа, укучыларыңа шул үзең белгән гыйлемдә өйрәттеңме? Чөнки ул кешеләр әйтүләре мөмкин. Моны ошо мусулман кешеләре безнең арала яшәнәләр. Әмма ләкин бер һүздә изгелек турында, бер һүздә яхшылык турында, күркәм холык турында бер һүздә әйтмәнеләр. Сәхифәләребездә язган һәрбер хәбәребез шундук дөнья кимәлендә таралган мәлдә яшәгәс, без нык зур яуаплылык үзебезнең үстебездә икәнен аңларга тиешбез. Галимдар гына түгел, кабатлап әйтәм, имамдар гына түгел, яулык ябынган, хакал үстергән һәм түбәтәй кигән һәрбер кеше үзен беренче генә ислам динендә, беренче генә адымдар яһап торһа, без үзебезнең үстебездә шул тиклем нык зур яуаплылык. Чөнки шундый бер хәдис тә бар Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең: "Һин ислам диварын, исламның стенаһын хаклап торган кеше булырга тиеш. Һинең аша ислам дошмандары үтмәскә тиеш." Шулай булгас, без бүгенге мусулмандар үзебезнең белемебез, тагы бер тапкыр кабатлап әйтәм, үзебезнең булмышыбыз, күркәм холкыбыз, үзебезнең тормышыбыз менән, үзебезнең гыйбадәтләребез менән кешеләрне үзебезнең артыбыздан ияртергә тиешбез. Кешеләр арасында яхшылык, яхшы сифаттар ягынан айырылып торыгыз, иң матуры, иң яхшыһы булыгыз дип әйткән бит инде безнең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям. Үзеңнең алган гыйлемеңә ярашлы үзеңне тотуы, шуга ярашлы үзеңнең гаиләңдә шундый тәртип булдыруы, күршләреңә карата, эшләгән эшеңдә карата кешеләргә яхшы мөгамәлә булуы, үзеңдә үзең тотып калу өчен кешенең йөрәгенең сафлыгы кирәк. Шуга күрә диндең һәрбер канундарын, ислам, иман, ихсан, шуларны яхшылап өйрәнеп, үзебездән бер башка югары торган кешеләрдән өйрәнеп, шул юлды таратырга һәм артабан үстерергә тиешбез. Дөнья артынан кылган һайын күңелдә канәгатьһезлек арта, тыныслык югала. Йөрәкте өйкәп торган ризаһызлыкты һапырып алуы бәлки авыр да түгелдер. Тирә-ягыңды байкап, кемдеңдер кескәй генә йомышын үтәп, изгелеккә өндәп, ярдәмсыл булып яшәүдә.